Юк, менә кечкенә генә эт тотсалар, инде бераз күңелле ие. Сарык хәтле хатта этләрмеш. Алар өйдә юны оча. Кеше бер ягынан уйлый, менә мин сафлык саклыйм дигән була. Ул этнең бәре юны очып йөри. Зур эт. Безнең мәсәлән ул төрки халыкларда, мәсәлән, мусулманнарда, аларда эт өйдә тотмыйлар, алар тик өйне карауларга, урамда шулай. Хатта мин аптыраган, ул бит песи бит менә күрмәгәнсездер, песи кешенең тизәген ашаган. Юк. Менә кечкенә генә эт китеп бара. Песи кебек. Әйе. Эт ул менә мин бала чакта. Хатта без теге гафу итегез, тахарат сындырдыкмы нәрсә дип әйтәләр. Әбрәкәй янында утырган идем, шул эт алды да ашап куйды. Кеше ничек менә җиркәнмәскә тиеш ул менә. Эт карап та тормый, әллә нәрсә ул сасыган нәрсәне ашап куя, әллә нәрсәне ашап куя. Әле ул шуңа күрә менә безнең халыкларда итен дә ашамыйлар. Менә минем мәсәлән бер туган, ерак туганым бар. Үзбекстанда ул миңа аның әбисеме сөйләгән иде. Ул дусы белән хезмәт иткән Корея егете белән. Шуннан соң бергә кайтканда теге әйткән, әйдә безгә кунак булып китерсең, дус дигән. Шуннан соң бу юлда шул төшеп дустына барган. Анда ди атасы шул бәйрәм бит инде бер караса, мәсәлән, бәйрәм. Атасы аны шатлыгыннан этне суйган. Этнең итен ашаттырган хатта. Ул аны ди ничә ай дәврендә ди асраган ул этне ди. Ничә ай дәврендә хатта асраган. Шул балам армиядан кайта дип шатланып, шуны суеп ашаткан ди. Менә бу минем туган, ерак туган ашаганмы, юкмы? Инде бу инде ничектер аптырап торган, кайткач сөйләгән, аны шуны аның әбисеме, анасымы безгә хатта авылга кунакка килгәндә шуны сөйләгән иде. Бездә юк ул мәсәлән. Ул була кулланырга, мәсәлән, этнең тиресеннән кеше чирләсә, анда инде аягына бер нәрсә юк кебек нәрсәме, юк бәйләп, юныннан аның хатта тиресеннән бер нәрсә аякка киеп, шунда файдасы булса, кулланырга минемчә ул дөрес. Менә инде аларның итен ашарга ярамый. Аны белмим, менә давалау өчен буламы, юкмы? Аны мин дә әйтә алмыйм. Мин инде кызыксынып, аны хатта мин дин әһелләреннән инде мондагы тик ушы түбән дәрәҗәле, җирле ушындагы дин әһелләреннән сорашмас идем. Мин аны алимнардан сорашып, бәлки ул кешене кызыксындырса, шунда итерим. Монда урыста әйтем бар, игра не стоит свеч. Әгәр дә син тырышып ул төрле тормышны хакында сорашуларын биреп итсәң, ул 10 кеше, 20 кеше караса, анда ни өчен мин тырыштым дип син гарләнеп утырасың. Менә мин Аллага шөкер, хәзер безнең кем татар халкы карый, алар рәхмәтен белдергә тиеш безнең тугандаш казак халкына. Менә чөнки алар аркасында мин татар телендә яңартып сөйли башладым. Элек мин татар телендә тапшыру алып барам. Татарлар тыңламый, ваимсыз, исләрдә китми. Шуннан соң әйтәм, миңа бит кеше карасын дип, минем хезмәт җимеше бушка китмәсен, әрәм булып, шуңа мин урыс телендә тырышам идем. Менә рәхмәт безнең казак халкы тугандаш, аны үзбәк халкы тугандаш халыкларыбыз, безнең кардәшләребез, алар миңа хатта яздылар үз телендә, абый татарча әйт, без аңлыйбыз диде. Хәзер дә берсе язган, казак кардәшебез, мин 80%-ны аңлыйм дим. Рәхмәт сезгә, чөнки сездә дәүләтегез бар, сезне дөньяда
Сездә онда мәсәлән байракларыгыз эленгән, әләмнәрегез сезне дөньяда танылган дәүләтләр хөрмәт итәләр. Менә бу күбәләк әле монда. Карагыз, күбәләк килгән. Нәрсә дип адашып йөрү монда? Сугынып китеп баралармы? Шуны әйтәс килә. Шул үзбәк кардәшләребез хакмы, юкмы, бер фикер буенча 25 миллион, бер фикер буенча 40 миллион. Казак халкыбызда үрчебет Аллага шөкер, алар 25-30 миллионмы, аннарда күбрәк бәлки 40 миллион бардыр, бәлки мен белмим аны кызганычка каршы. Алар тәкәбберләнеп, үзләренә ләкмә куеп, бу татар теле безгә кирәкми дип, безнең менә татар милләттәшләребез кызганычка каршы гәрләнеп әйтәм. Татар телендә карыйсы килми, тыңлыйсы килми, әллә бу татар булгачмы мин шулмы, нәрсәме, нинди сәбәпле белмим, кызганычка каршы, әмма алар бик кызыксынмыйлар. Бу мине гәрләндерә, әмма шул теге таяныш миңа, шул казак, үзбәк кардәшләребез шуны тыңлаганга күрә мин шатланып, аларга рәхмәтемне белдереп, шатланып, мин шул сокланып, мин шул менә татар телендә тапшыруларымны дәвам итәсем килә. Шулар менә карап торалар, шунарга рәхмәт аларга, чөнки алар миңа икенче сулыш бирделәр. Мин шуңа күрә татар телендә ашыкмыйчы сөйләп, фикерләр белән уртаклашасым килә. Алар хатта кайсы вакытта бүтән милләт кешеләренә караганда хөрмәт итәләр, сизеп торалар, бу алардан өлкәнрәк кеше икән, шуңа хөрмәт итеп, алар кешене гаипләп, кешегә текә бер нәрсә әйтеп, рәнҗетеп, андый сүзләр әйтмиләр, алар ипле, күз тимәсен. Шунарга күрә безнең халкыбыз кешеләре минемчә шул төрки тугандаш халыклардан үрнәк алырга тиеш. Менә мин сөйләгән идем казак халкында, безнең авылда татар баллары, малайлар китеп бара, әти утыра, түбәдә мәсәлән бер нәрсәне төзәтеп. Татар малай китә дә, исәнмес дитә дә, әле ярты сүзне әйтәме, юкмы, йотып китә. Казак малай килә дә, казакча тотына, исәнләшеп, әтинең хәлен белә, әнинең хәлен белә, әбинең хәлен белә, бабайның хәлен белә. Балларың ди аманбы, һәммәсен сорашып, малларың исәнме, һәммәсен сораша, шуны әйтәс килә. Җәмәгать, бездә татарда инде кызганычка каршы юк, без өйрәнергә тиеш алардан. Чөнки алар безгә бәрбер сокланып карыйлар. Күпме мин мәсәлән видеолар ясыйм, алар сокланып татар халкына ихтирам белән карыйлар. Тугандаш халык дип, алар күреп торалар. Безнең татар халкы яхшы, безнең халкыбызның яхшы якларын күреп торалар. Әле татарда әйтем бар, дусың ди башыңа карый, душман аягыңа карый, чөнки аягың пычрак була. Алар башка карыйлар. Алар яхшыны күрәләр. Мин татарча алып барсам, алар әфәрин дип шатланып, татар тугандаш халкыбыз киләчәге яхшы булачак дип өметләнеп, алар шундый өмет белән яшибез дип, шулай фикерләр белән уртаклашалар. Аның өчен аерым рәхмәт. Мин менә кайсы социаль шертәлләрдә куям, анда миңа бик күп язалар, алар чөнки төркемләрдә төрле төркемләр бар, төрки төркемләр. Шунда мине шатландыра торган фикерләр. Мин аны ничектер миңа күңелемә хуш килә аларның шундый мине хуплап, инде кайсы вакытта инде мактап җибәргән сүзләрен укыгач хатта. Шуна әйтәс килә, җәмәгать, без үрнәк алырга тиеш. Элекке заманда татар андый булмаган җәмәгать. Бигрәк тә революция кадәр безнең халыкны хөрмәт иткәннәр, чөнки белемле фарси телендә сөйләшкән, гарәп телендә сөйләшкән, төрк телләрендә сөйләшкән, төрле төрк милләт кешесе белән уртак тел тауып, аңлашып, бер-берсен хөрмәт итеп яшәгән безнең халкыбыз. Хәзер кызганычка каршы татар халыклар яшьләреме күбрәк тә ваемсыз, нигә кирәк миңа татар теле, чит илгә баралар, Төркиягә аптырап, бер сүз, ике сүз
Алиф ләмим диләрме шул, бер нәрсә әйтәлми торалар, үзләре татар имеш. Бу бит масхара, казакча масхара, бу хурлык, җәмәгать, хурлык. Бу безнең үзенә генә хурлык түгел, бу без милләтебезнең ни дәрәҗәсен, абруен төшерәләр шулай. Ул бит анда бара, аларның ады, сояды ди, татарның исеме, фамилиясе сорыйда, татармы дип сорыйлар. Әйе дисә, нинди татар инде җәмәгать, нинди син татар? Әгәр дә син үз телеңдә бер нәрсә белмәгәч, барасың бүтән халыкның җиренә, хатта син әгәр дә үзеңнең туган телеңне белмәсәң, син инде анда өйрән, ичмасам берничә җөмлә алар телендә. Безнең ата-бабаларыбыз элек бик шундый ничек инде фәнгә ияләр булып, белемгә югары белемгә ия булып, шулар арасында йөреп, шуңа күрә халыклар арасында таралган әйтем, татарга талмаш кирәкми дигән. Хәзер кызганычка каршы татарга кирәк талмаш, чөнки ул туган телен белми, әле хатта урыс телен дә юньләп белми. Менә шушында мин яңа елда карап тордым, чыршы торды вакытында. Ул хәзер шәһәрнең теге нәрсә инде хакимият янында, шунда каршысында, әлек шунда. Яңа елда бер егет чыкты да, яңа ел белән котлыйс килгән, мужики, короче, с Новым годом, короче, поздравляю, короче. Мин анда уйлап тордым, бәлки бу татар малайда булгандыр ул. Алар инде юньләп белмәгән. Шул хар айырып булмый аларны, чөнки әгәр дә ул ана телен белмәсә, алар инде нәрсә, акцентсыз сөйлиләр. Бу нәрсә булды монарга менә. Адашы бери бу мескен. Что такое? Бу нәрсә? Адашы бул, кетип калды, все. Куткардык без аны. Мен әйтәм, нәрсә ул мескендә. Менә шул әйтәсе килә. Безне бала чактан тәрбияләп, әти мархум гел тыйып торадыр, туган телегезне белегез, туган телегездә сөйләгез, өйдә гел татарча сөйләшегез дип, шунага бездән таләп итеп торадыр. Без аны бик риза булмасак та соңдан аңладык, нинди зур байлык икән. Тугандаш казак халкына барасың, татарча сөйләшсәң, сине хөрмәт итәләр, туган кеше икән дип. Үзбәкстанга бар мәсәлән, кайсы якка бар, Башкортстанга бар мәсәлән, хатта Азербайҗанга бар, туган ана телендә, татар телендә сөйләшсәң, сине хөрмәт итәләр. Бу безнең тугандаш халык икән. Бездә менә татарлар бар, бик абруйлы кешеләр. Без аларны хөрмәт итәбез. Татарлар бик тырышлы, шундый итәгатьле халык дип безне анда мактап торалар. Әгәр дә сез туган телегезне белмисез, сана килеп, мә дип, нинди, сез кем буласыз инде җәмәгать? Сез лайыклымы шул теге безнең халкыбызны мактасалар, сез лайыклымы шундый бәягә, сүзләргә? Юк. Әгәр дә сез ичмасам ана телендә берничә җөмлә яхшы сүзле берсәгез, тәмле сүз әйтсәгез, менә безнең сез кардәшләребез бик шат сезнең җирегезгә килергә без. Вот, илегезгә Аллаһ Тәгалә исәнлек, саулык, уңышлар бирсен. Шулай дисәз, аларның күңеле ачылып китә шунда. Ичмасам берничә җөмлә сүз тугандаш халыкларның телендә өйрәнсәгез, бигрәк тә яхшы. Мин хатта поездда утырганда Азербайҗан кардәшләребез миңа салатлар ашаталар, риза сыйлыйлар. Мин аларга Самет Вургонны язып алдым да, алардан ятлап алдым мине. Эл билир ки сән мәнимсән, юрдум ювам мәскәнимсән, анам догма ватанимсә, айырлармы көңел жандан. Азербайҗан. Нишек алар ул Самет Вургун язган шигырь шундый Азербайҗан хакында. Күрсәгез аларны ялтыраган күзләрен, алар ничек шатланалар шул берничә юл шигырьне әйткәнгә күрә. Әйе. Казак халкында беташар мен сөйләп бирсәм, ничек шатланып китәләр. Азербайҗан халкы ничек шатлана. Һәр халык кешесе үз телендә ишетсә, ул чөнки бала чактан анасыннан, тумыштан ишеткән татлы, әле теге Гагаус халкында китабында язылган ана телем татлы бал дигән. Һәр кешегә ана теле бу татлы бал. Ул ишетсә, синнән ишетсә, ул аны әйтерсең бер бүләк итеп кабул итә. Синең чын йөрәгеннән бер шундый яхшы бүләк итеп кабул итә ул сине. Шунда сине каршыла, шәйләр белән
тәмле шәйләр белән сыйлыйлар сине, хөрмәт итәләр. Син чын татар икән, рәхмәт, афәрин диләр. Әгәр дә син инде аның телендә дә берничә җөмлә әйтә алмасаң, инде бигрәк тә үз телеңдә бернәрсә әйтә алмый торсаң, әле мин вакытында, менә мин карыйм, вакыт күпме калды? Üzülüp gitse aşılanmazsız indi. Min üniversitette okanda xəyallanıp Qazanны күрәсем килде йөрде, әмма миңа мөмкинлек ачмадылар. Ә бездә Венера Хаматнурова инде вафат, 2 тапкыр журфакка керә алмыйча 3 тапкыр кергән, укыган, аны яхшы укыгач инде Казанга җибәрделәр, Весна факультеты дип. Шунда барган, анда Казан университетында татар телендә укыган журналистлармы, нәрсәме килеп, анда бүлек отделение татарча булды, урысча әйтмешли. Шунда килеп татарча өндәсәләр, бу татарча белмим дип тора икән. Анарга тегеләр яман сүз әйтеп киткәннәр. Бу инде рәнҗеп кайтты. Ә ник рәнҗергә? Син үзең татар исемен йөртеп, татар фамилиясын йөртеп, татар нәселеннән булып, берничә җөмлә татар телен белмә, сүзләрен белмәгәч инде кем гаепле? Дөрес әйткәннәр. Аны яманлап Татарстанда, Казанда журналистика бүлегендә шунда университетта каршы алган шулай. Мен әйтәм, мин булсам, ичмасам, анда барып шатланып, татарча сөйләшеп әйтерим, әмма мине җибәрде. Бәлки шулай Казанга аны сайлап алганлардыр, үз телен белмәгән кешене бәлки. Мине яман укымадым. Яман укымадым мин. Анда әйе ничә кешене укып бетерә алмадылар, аларны 2 ел дәврендә 16 кешедән котылдылар анда. Ә мине ник менә мәсәлән шунда Казанда мине мәсәлән җибәрмәделәр. Бәлки ул теге бик артык татар булганга күрәдер инде. Татарча белмәгән кызны әллә махсус алар шулай сайлап җибәрделәр, белмим. Аның сәбәбен белмим, кызганычка каршы шул научно-практическая конференция, фәнни-практик конференция. Имеш татар кызын җибәрәләр Казанга, ул бер телне белми. Менә мәсәлән, җәмәгать Франциягә җибәрәсезме? Француз телен белмәгән кеше, Алманиягә җибәрәсезме? Алман телен белмәгән. Англиягә, Британиягә җибәрәсезме? Инглиз телен белмәгән. Казанга җибәрәләр ул вакытта. Имеш татар телен белмәгән кешене. Ул инде табигый алар өчен табигый. Ничек инде? Шунда була бит сорарга. Җәмәгатьне сез арагызда татарлар бар, берничә кеше факультетта. Кем белә үзен туган телен? Шулар арасында безне сайлап җибәргә була бит. Юк. Мин шуны аптырап калдым, мен әйтәм. Менә мин ага әйттем, яхшы иткәннәр, мен әйтәм. Ә ничек син анда Казанга барып инде туган телеңдә 1-2 сүз әйтә алмыйча адәм страмы, мен әйтәм. Син ул анда барып, имеш урыс телендә укыдың, белемеңне күрсәттең. Әгәр дә син татар буларак инде татарча 1-2 сүз әйтмәгәч, ул нәрсә инде? Нәрсә бу? Мин дә аңламыйм аны. Җәмәгать шунарга түнеп килә әйтәләр. Шуңа ошап йөрмәгез. Өйрәнегез туган телегезне. Чит илгә барганда безнең татар милләтенең йөзенә кызыл китермәгез. Татар телен аз булса да, күп булса да өйрәнегез. Бигрәк тә мөмкин булса, ул халыкның телен һәр интернетка керәсез дә.